Yazmışlar yarında. Язмыш сынымы, әллә шаяртамы? Әле инде шын күңелдән теләгән теләкләрем кабул булып, кайчанда булса язмыштан бүләк хәлендә әйләнеп кайтамы? Бүгенге хатны укыгач нәкъ менә шундый сораулар туды. Эфирда язмышлар ярында тапшыруы. Студиядә Лилия Закирова. Хәерле кич. Тапшыруы гадәттә хатын-кызлар күбрәк шалтыратса да, иратлар да тыңлый дип ышанып әйтә алабыз. Чөнки эфирдан тыш алар безнең белән элемтәгә керәләр, үз фикерләрен белдерәләр. Нишлисең бит, табигатькә каршы барып булмый, ират булып кала. Ул күңелен ачып саларга атлыгып тормый. Аның хылкы шундай. Шулай да, көннең бер көнендә ниндидер тәргеш алып, иратлар да кулларына каләм ала. Аңлагансыздыр. Бүгенге хат авторы ир-егет. Әйдәгез, хатнашабыз. Тапшырылмаган хатлар. Исәмесез күңел радиосы. Җай чыкканда язмышлар ярында тапшыруын тыңларга тырышам. Ират булсам да, кайсы бер язмышлардан күзгә яшьләр килә. Бер ханым үзенең әбисенең тормышы, егизәк егетләр белән булган язмышын язып җибәргән иде. Мин дә әбиемнең тормышында булган бер хәл һәм күп еллардан соң сүтелгән түйін турында язарга булдым. Исеме Мәсләх була, миңа 53 яшь. Сүземне әбинең әнисе карт әбидән башлыйк әле. Аны 17-се тулгач кияүгә бирәләр. Димләп кенә кавышкан пар булса да, алар бер-берсен бик тә ярата. 3 балалары туа, 2 кыз, 1 малай. Берсе минем әбием була. Башка чыгарга үй җиткереп йөргәндә сугыш башлана. Бу инде революцияга кадәрле сугыш була. Ире сугышта һәлак буланың. Карт әби 3 бала белән тол кала. Әле һаманда тел яшергән, эшкә бик тә уңган киленне читкә җибәрергә теләмәгән кайнатасы үзенең төпчек улына кияүгә биргә була. Шулай итеп, карт әби иренең бер туган әнисенә кияүгә чыга. Бик тә шибәр кеше булса да, гомерем буена ярата алмыйча яшәдем. Үз иремне оныта алмадым дип сөйли торган була ул әбигә. Әти сүлгәндә минем әби Гайшәгә 8 яшь, энесе Миңнуллага 7, сеңлесе Зәйтүнәгә 4 яшь була. Илдә ачлык, балаларны туендырырга мөмкинлек юк. Күпләп кешеләр үлә. Аннары үги әтигә абыйсы балалары булса да, бу 3 ятим үги булып кала шул. Үз балалары тууга Гайшә белән Зәйтүнәне балалар йортына тапшыралар. Ул елларда күпләр шулай эшләде дип сөйли әби. Район үзәгендә урнашкан балалар йортына вакытлыча биреп торып, аларны кире алырга мөмкинлек бар иде дия иде ул. 8 яшьлек Гайшә интернатта 4 яшьлек сеңлесен кулыннан да ычкындырмыйча тәрбияли. Әнкәйне, авылны сагынып елый иде сеңлем. Һәм бик тә матур итеп җырлый иде. 4 яшьтә генә булса да, сагыну җырын башыннан ахырына кадәр моңлы итеп суза иде ул. Бу вакытлар сагынып сөйләргә кала дигән сүзләре бар иде җырда. Шулай булды да. Гомерем буена сагынып яшим сеңлемне дип, дога кылган саен, исән була калса юлларын яктырт, үлгән булса урынын җимакта кыл дип укый иде әби. Алар балалар йортында 2-3 ай яшәгәч, яз җитә. 9 яшьлек Гайшә бик ялынып сорагач, тәрбиячеләр 20 чакрым ераклыкта урнашкан авыллыгына кайтып килергә рөхсәт бирәләр. Мин дә кайтам, мине монда калдырма дип елаган сеңлесен ул узак юата. Матур итеп чәчләрен тарап үрә. Мин иртәгә иртүк килеп җитәрмен. Сиңа әни пешергән күмәчне алып килермен дип тынычландыра ул аны. 5 яше тулар-тулмас Зәйтүнә
Тәрәзә төбенә менеп утыра да, апам, син килгәнче мин монда гына торырмын, озак тормай яме дип затып кала. Күз алдымнан һич тә китми. Зәңгәр баш яулыгы белән күзләрен сөртә-сөртә, бит очларын чыкрайтып, яшь аралаш көлеп затып калганы ди әби. Мин ничә борылып карасам да, тәрәзәдән мин күмелгәнче кул булгады ул. Авылга кайтып кергәч, әни шул кадәр сөенде. Кызым, әтиегезне күндердем. Шушы көннәрдә сезне барып алырга тора идек. 2 генә көн кунда, аннары ат була. Апайыңны бергәләп барып алырбыз диде. Сөенечләр эшкә сыймады. Ике көннән барган идек тә, соңга калганбыз. Мин кайтып киткән төндә балалар йортында янгын чыгып, күпләр янып үлгән. Исән калганнарын поездга дияп кайдыр затканнар. Ул вакытта уку яза белүче сирәк, кагазлар юнәп тутырылмаган, булган документлар да күпсе янган. Шулай итеп, Зәйтүнәбезне эссез югалттык. Әнкәйләр берничә барып эзләп карады, файдасыз. Аннары үги әтигә артык тамак нәрсәгә кирәк иде соң, дип сөйли иде әби. Мин бәләкәй вакытта әбигә, әби, үзем үсим әле менә, сеңлеңне табып алып кайтырмын дия идем. Әллә амин дигән чакка туры килде. Әллә әбинең гомер буе укыган дугалары кабул булды. Таптым мин Зәйтүнә апаны. Ләкин әби генә күрә алмады үзен. Эш булай булды. Армияга китеп, Севастопольдә хезмәт иттем. Шунда Михаил исемле рус егете белән дуслаштык. Әллә нигә тартылдык без бер-беребезгә. 2 ел буе бар да уртак булды. Ул яшьли әтиәнисен югалткан, әбисе Катя кулында тәрбияләнгән. Ул әбисе турында шул хат яратып сөйли иде. 2 сүзнең берендә шуны искә алды. Авыр яшәгән ул, көчле кеше булган дип соклана иде. Һәм менә бер көнне иртә белән яныма килде дә күргән төшен сөйләде бу. Борчылган. Достым, минем әбигә нидер була. Атка утырды да саубуллашып каядыр китте. Ләкин йөзе минем әби, ә киемнәре безнеңчә түгел, башка милләтнеке, башка милләтчә киенгән иде диде ул. Шул көнне кич белән миңа хәбәр килде. Аның әбисе түгел, минем Гайша әбием үлгән иде. Эх, Миша, син минем урынга төш күргәнсең бит дип еладым мин. Шунда әбигә биргән антымны үти алмавым хакында, югалган сеңлесе хакында сөйләдем. Михаил сәерсенеп тыңлады да, кара әле, туган еллар да туры килә. Минем әби дә бит балалар йортында янгыннан исән калган. Поезд белән каядыр җибәргәннәр үзен, монастырьга эләккән дип куйды. Һәм без бу урында сезне өздек. Безнең инде кайтып китәр вакыт җиткән иде. Икебез бер көнне частан чыгып киттек. Кайтып күпмедер вакыт үткәннән соң Мишадан хат килеп төште. Бик тә нык кунакка чакыра бу. Әбинең сине күрәсе килә. Миңа калса, синең югалган апаң минем әби булырга тиеш дигән. Озак тормастан киттем мин Кырымга. Анда мине әбидән чак кына яшерәк Гайша әбинең копиясе каршы алды. Ләкин ул бер авыз татарча сүз дә белми иде. Төне буе сөйләшеп чыктык үзе белән. Алып барган фотоларны карады. Үзенә 2 тамчы су кебек охшаган әбиемнең рәсеменә карап озак елады. Балалар йортында янгын чыккач чак исән кала ул. Чәчләре яна, кулы пешә. Шуны гына хәтерлим. Төтен, кычкырыш, елаш, бер-берсен таптау. Аңына килгәндә инде хастаханәдә була. Ничә көн буе поездда барганда якыр алаш саташып чыга. Хастаханәдән аларны монастырьга озаталар. Андаңа Катя дип исем кушыла. Анар Харьковка,
балалар йортына урнаштырыла. 4 яшьлек бала үткәнен, туган ягын, динен, телен оныта. Сымнан күпме генә эзләсә дә, күпме генә исенә төшерергә теләсә дә, кайда туган икәнлеген, авылның исемен дә белмәй. Үсеп буй җиткәч, кияүгә чыга, 2 бала тәрбияләп үстерә. Ләкин язмыш сынавын дәвам итә үзен. Кызы белән кияүе үлгәч, аныгы Михаилны тәрбияли ул. Төшләремә еш кына апаның мине калдырып киткәне, минем озатып калганым керә иде. Мин бит аның исемен дә хәтерләмим. Апа дип кенә дәшә идем, дип сөйли Зәйтүнә апа, ягъни Катя апа. Исемен, телен онытса да, теге җирнең көен онытмаган ул. Мин гомерем буена шушы көйне көйләп йөрдем. Ул көйнең матурлыгына, русларда, украиннарда юклыгына, аларныкына ошамаганлыгына сыклана идем, дип көйләп тә күрсәтте. Үз тырышлыгы белән аякка баскан, тормыш юлында күп кенә сынаулар үтеп, сынмаган Зәйтүнә апага әбинең дыгалары да ярдәм иткәндер мөгаен. Шуннан соң арада хатлар, посылкалар йөрде. Зәйтүнә апа 78 яшендә тәвәккәлләп туган авылына кайтты. Әти-әнисенең, апасының туганнарының каберенә барды. Үз телендә нидер сөйләде, укыды. Дине дә башка иде шул аның. Авыл картлары Марҗа карчыгының зиратка кереп чукынуын өнә бетермәсәләр дә сүз әйтмәдек. Аның монда гаебе юк иде бит. Киткәндә үзе белән туган җир туфрагын алып китте ул. Мин үлгәч каберемә сибәрсез диде. Гырыф-гадәт, йола, яшәеш кешеләрне үзгәртә икән шул. Әбигә шул кадәр ошаса да, татар карчыкларында була торган нур юк иде аның йөзендә. Шулай да күзләре шул кадәр чиста, сабыр, нәкъ менә әбиемнең күзләре кебек карый иде. Бездән киткәч, 6 айдан соң ул гүриясе булды. 2 елдан соң Михаил һәлак булды. Шулай итеп, мин туганнарны югалттым. Зәйтүнә апаның тагында бер кызы барлыгын беләм. Ул олы яшьтә булырга тиеш. Исәнме, юкмансын белмим, чөнки ул Германиядә яши. Менә шундый хәл. Кечкенә вакытымда әбиемә сеңлеңне табам диюләрем тормышка ашты. Язмыш шаяртулы бүләк ясады дип саныйм. Әби үзе генә күрә алмады. Сеңлесен калдырып кайтып киткәненә гомере буе үкенеп яшәде бит югыйсә. Ярый, урыннары җимакта булсын. Менә шулай дип тәмамлый үзенең хатын Әсләх әфәнде. Димәк, тормышта да мондый хәлләр була. Бәлки, сезнең тормышыгызда да язмыш бүләге диярлек хәлләр булгандыр. Шалтыратыгыз һәм языгыз безгә. Ләкин бүген җан тартмаса да кан тарта дигән темага сөйләшик әле. Кемнәрдер гомерләре буе туганын бер күрергә тилмереп яшәсә, кемнәрдер арасыннан кара мәче үтеп гомерләре буе дошманлашып яши. Кемдер ерак туганнарын барлап туганлык җипләрен ныгытса, кемдер бер туганын белән араларны бөтенләй гәзә. Димәк, бүген туганлык хакында сөйләшик. Бүген туганлык җипләре нык микән соң? 5489-21 телефонына шалтырата аласыз. Nigə betdi tüzəmələyəm, əydə deyib dəşdi yürəgim. Bardım əli kərimi tuğanıma, özü bir də kelmi demədim. Bəlkimi dərdə bəlmi bir dövlərdə, nilər yazğanı
kileşek Kimler gine tuğan iterken Biz üzeriz tuğan itmesek Belki de nerede belmi bir evlerde Niler yazgan iken kileşek Kimler gine tuğan iterken Biz üzeriz tuğan itmesek Tuğanımın halin bildim eli Görüşmegen kutlu ömürler İğnerimden tavlar düşken kebik Rahatlanıp kaldı küngeller Belki de nerede belmi bir evlerde Niler yazgan iken kileşek Kimler yine tuğan iterken Biz güzeliz tuğan itmesek Birge kupten işirmegen İskiterlik temeli toyula Yastın iken yastın Xudayımız Tuğan bilen birge bulurga Belki de nerede belmi bir evlerde Niler yazgan iken kileşek Kimler yine tuğan iterken Biz üzeriz tuğan itmesek Kimler yine tuğan iterken Biz üzeriz tuğan itmesek Biz üzeriz tuğan itmesek Yigirma saat 32 minut yazмышлар ярында тапшырылган. Тыңлыйсыз инде радио тыңлаучыбыздан килгән гыйбрәтле һәм кызыклы хат укылды. Язмыш сынавы, язмыш аертуы дип алыйбыз аны. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, сез дә әлеге тапшырның герое була аласыз. Аноним рәвештә хатлар язырга мөмкин. Безгә килеп тапшыра аласыз. Адресыбыз Яңа шәһәр 2719, Чаллы телевидениесе Күңел радиосы 1 минада язмышлар ярында тапшыруы. Яки инде безгә шалтыратып та бәян итү мөмкинлеге бар язып алачакбыз телефоннан да. Инде бүген туганлык хакында сөйләшәбез дидек. Димәк, туганлык җипләре бүгенге көндә ныкмы? Кемнәрдер гомерләре буена бер күрмәгән туганнарын эзләп, бер күрергә тилмерәләр шулай бит. Кемнәрдер араларыннан карамаш үтеп, гомерләре буе дошманлашып яши, кемдер ерак туганнарын барлап, туганлык җепләрен ныгытса, кемдер бер туганы белән араларны бөтенләй гәзә. Сезнең әйтер сүзләрегез, фикерләрегез булса, шалтырата аласыз. Димәк, 548921 элемтәгә керүче бар, кабул итәбез. Охо. Яңадан җыегыз. Телефонда гына зөклек булмасын. Шалтырата аласыз. Элемтә җайланды булса кирәк. Яңадан кабул итәбез сездән шалтыраулар. 28-19 абоненты безнең элемтәгә керә. Ләкин килеп җитә алмый сезнең шалтыравыгыз, әллә ерактансыз, әллә юк. Кабул итеп карыйбыз. Юк. Әйдәгез әлеге абонент телефонны куеп торыгыз, әле башкалар шалтыратып карасыннар. Бәлки инде сездән соң җайланып китәр. Элемтә? Һәм сөйләшербез сезнең белән, аралашырбыз сезнең белән.
Туганлык җепләре бүгенге көндә ныгмы? Туганлык хакы хакында сөйләшеп үтәбез сездән. Сезнең белән сезнең фикерләрне ишетәсебез килә. Нәрсә әйтә алырсыз бүгенге туганнарның үзара мөнәсәбәте хакында? Бәлки туганнарыгызга әйтер сүзләрегез бардыр. Бәлки сез без шул хәтле яхшы туганнар дип сөйли аласыздыр. Яки киресенчә дә булырга мөмкин шулай бит. Сөйләр идегез дә телефон эшләмәй бит. Каваттан үлем тәзелде. Нишлибез? Бу юлы юк. Килеп җитә алмыйбыз шылтырау. Әйдәгез булай итәбез. Барыбыз да бергә телефонны куеп карыйк әле. Куябыз һәм 54-89-21 соннарын җыябыз. Менә шундый хәл. Андый хәлләрдә булгалый кызганычка каршы элемтә зөлә дә куя. Чак кына сабыр итәбез. Кабул итеп карыйк. Алло. Исәнмесез? Хәерле кичләр булсын, тыңлыйбыз сезне. Хәерле кичләр булсын, бик матур передачалар апарасыз. Менә күп кешеләр чыга алмый да, мен әйтәм, туктале, мен чыгып карыйм әле. Чыгып сөйлим әле дигез, әйбет. Шулай сезнең фикерегез? Минем фикеребез бу туганнарның хат буенча инде нәрсә әйтергә монда бик ул хәтле әйтеп тә булмый инде. Ходай балаларны яшьтән айырган. Минем исәбем әти карашы буенча айырылган бу балалар. Әгәр дә әти айырмаган булса, уларны читкә какмаган булса, бу балаларның язмышлары ике якта булмас иде. Айырылмаслар иде. Мин менә шуны уйлыйм. Иратның әзрәк салкынлыгы. Менә бүгенге көндә гомумән кешеләр арасында туганлык җепләре нәзегәймәде микән? Бар, анысы да бар. Кемдер бик нык туганчыл, кайберләре хәзерге дөньяда байлык белән дә туганлыктан аерылышалар. Кемгәдер байлык җитмәй, берсе азрак, ныграк, матуррак яшәсә, туган тумашасын оныта, ата-анасын оныта. Анысы да бар. Не столько туганлыгына, әти-әнидән кан балалар бар, туганнар бар. Аннан минем әйтәсем килә, безнең Керәшен халкы белән Мишәр халкында 7 буын туганында ташламыйлар, онытмыйлар. Ә менә безнең үзебезнең татарлар бик ул хәтле, мин әйтмәс идем, туган диеп үлеп бетә торган кешеләр түгел. Сез моны тормыш тәҗрибәсеннән чыгып әйтәсез, шулай бит? Әйе, мин үзем бу нәселләр белән дип әйтим түгел, нация белән аралашкан кешемен. Шуңа күрә күргәнем бар, белгәнем бар, аралашам. Алар менә шундый да тату, берсе өчен берсе жан бирә торган халыклар алар. Алардан кала мин руслар әзрәк шулайдыр дип уйлыйм. Менә шундый фикер. Менә шундый кызыклы фикер әйтте безнең радио тыңлаучыбыз. Ярый, рәхмәт сезгә. Рәхмәт фикерегезгә күрәсезме. Димәк, милли тәрбия, милли үзаңда кешеләрнең үзеннән тыш зур тәэсир итә. Сездә нинди фикерләр бар? Хәерле кичләр булсын, исәнмесез? Хәерле кичләр. Тыңлыйбыз. Әйе. Чыкпам дигән идем дә, әлеге фикергә каршы килер өчен генә чыктым. Нәрсә дисез? Менә мин Мишәрдә түгел, ирем Керәшен. Әйе. Ул якында туганнарны беләм, үзебез мондый, чын татар дип әйтгәндә. Һәм мин үземнең туганнарым белән чын күңелдән горурланып, үземнең иң зур байлыгым дип саныйм. Менә чак кына булса тавышланган вакытлар булмадымы? Юк, Аллаһка шөкер. Нинди генә төрле характерларыбыз белән бик төрле, без менә 4 кызбыз хәзер. Әйе. Авыр сүзләр әйткән чаклар белән бер-беребезгә туган бит ул. Ул бит без аны кичергә тиештибез дә, бер вакытта да айтканыбыз да, кире кайтарып әйткәнебез дә юк, бик тату яшибез. Менә ул безнең авылда да аны беләләр, күршеләр өчен дә бөтенесе безгә менә безгә түгел, кире күршеләрбез дә шулай. Безнең семья бигрәк тә бер кисәк ипиебез булса, без аны 4кә бүлеп ашыйбыз. Ерак яшисезме, соң ничек, бер шәһәрдәме?
Yok, birimiz Gorki'da, birimiz Tüben Novgorod'da, birimiz Kozan'da, ikimiz Şollu'da. Mene işmesi. Taralgansız rahatlanıp aybet. Jey günü Ulapabız Tüben Novgorod'dagысы koyta olga, şunun yanına koytabız, ağa uğurga kilmesin deyip biz koytup buluşabız. Ol bizge koytuğa bütünüsün, oşarga ezirlep müşaсын cevap kütüp dura. Soğunuşup, mene 50 fevraldagina Kozan'da bütünüz tağın bir jyılıştık jeyge kadar jıragar edip. Bundan da matır görünüş yok. Bu şinan da şulay. Emne kreşinler arasında min bilgen simyalarda kilisi görünüşünü min kübrek küzetemeli. Min bilgenler arasında türlüsü vardır. Türlü halkada türlüsü Manda demek milletinin eleni rolü yok desiz aybet. Anları mine jon tartmasa da kon tartta degenge de misal aytayım eli. Ayta güzeli. Bizning eniler iş tuğan insan kolganlar indi ağırlık birisi Khabarovskida, birisi Irkutskida, eni munda Tatarstanda yaşagan. Hem Khabarovskida obina men birgine ko'rdim, onlar simyası bilan birgine qo'ytaldilar. Hem Kozanдағы opama şu Khabarovskidagi obinin molayı tungi 12'de itteşi bilan qo'yib kiritterде qoqtiday. Uyda yesh bola bilan o'zingmine. Bir nindi qo'rqmisha oshib kiritdim, tuni bo'yi suylashib o'tirdik. Shunday yoqin bo'ldi. Birinchi ko'ruvlar aralarning bir-biridan. Mana tuni bo'yi suylashib shunday rahat bo'ldi. Shunlab da tuğanlık bor ekan dedi endi ol. Mana bu qon tortu degan shinanda misol bo'lib turadi. Esketkeş. Rahmat. Нашындай матур фикерләрегез өчен. Хөрмәтле тыңлаучылар, шалтырата аласыз. Сез дә бәлки инде шуннан да араларыннан карамашы үткән туганнар да бардыр. Бәлки алар бүген ничәте беренче адымны ясарга белмичә торалардыр. Яки киресенчә. Шалтыратыгыз безгә. Эшкә кына вакытыбыз калып бара. 54-89-21. Инде төрле фикерләр яңгырады. Бу өлкәдә бу уңайдан безнең әле килгән хатларыбыз да бар. Чөнки юкка гына менә бу хакта сүзне башламадык. Туганлык җипләре хакында шундый зур фаҗигаләргә китереп чыгарган туганнар арасындагы менә шундый мөнәсәбәтләр дә бар икән. Алдагы тапшыруларыбызның берсендә дә менә шул хакта да сөйләшербез. Бу чиракта Алла сакласын дияргә генә кала. Тагын бер шалтырау кабул итәбез. Алло. Алло. Хәерле кич тыңлыйбыз сезне. Исәнмесез? Шәһәрләрең. Аллага шөкер тыңлыйбыз. Аллага шөкер. Бу Илибатыр тауынан Гөлтай Сәбиең ияле. Әйе. Мин барсына да кушылама кылдым. Үзең бер туган гына булсаң да, ирем ягыннан шулай туганнарны күрмәүчеләр бар. Анан жирак булгач син үзең бара алмыйсың. Хат белән генә дә сөйләштең дә, бирең бай булып, бирең ярлы булсаң да, бирең күрә алмыйлар. Шундыйлар бар безнең татар халкында, күбрәк шундыйлар. Менә үзегезнең гаиләдә ничә? Үзегезнең 6 бала алдык әтидән, 7-нче сәнәккә авырлык калган ие. Төрле җиргә таралышып беттек. Әйе. Аннан соң җыелганда инде үзебез ятыбыз юк инде. Хәзергә икәү генә калдык. Мин дә энем белән, энем өстендә яши. Бик кадерле бит. Хәзер җирәк күрсәгә дә менә төрле чаклар бик авыр чирләгән чакларда менә хәзергә үзендә бик нык чиргән. Ул үзгәнем туган ир булса, ир туганны бик якын итеп торалар, булмый аның хатыны якын итмәсә, аны да итән. Менә шундый хәлләр бар инде. Шундый хәлләрдә. Ярый. Рәхмәт фикерегезгә саубуллашабыз. Сезнең белән дә инде хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, сүзебезне йомгакларбыз. Дуслар җиңел чакта, туганнар кыен чакта дирәк дигән халык мәкале бар. Бер каранда яралып, бер чишмә суын ичеп үскән. Тамырларыбызда бер ата-ана каны аккан кешеләрдән дә якын кеше юктыр мөгаен. Тормышта төрле хәлләр була. Әгәр дә инде аралар бозылган икән, күңелләр белән балачакка кайтып, бер табын артында җыелышып ашаган, әти-әниле чакларны искә төшереп, беренче адымны ясарга сынга калмыйк.